Әниеңә шатлык булып, әтиеңә ғорурлык. Тудың сабый, үстәң икән, без шук катып торырлык. Фани дөнья мизгел генә. Бар анда төрле затлар, әнкәң сөте белән керсең, сиңа изге сыйфатлар. Табигатьнең гүзәллеге күңелеңдә чагылсын, ул сихрилек тирә-юньгә җыр моң булып агылсын. Иманлылык, шәфкатьлелек саклап йөртен үзеңне, әткәң, әнкәң ишетмәсен синең авыр сүзеңне. Тәбриклибез шын күңелдән, төкле аягың белән, озын гомер сәламәт бул, юлларыңа ак келәм. Темперамент хакында сөйләшегәл. Дөресрәге, сүзебез балаларның холык-фигыле турында. Без баланы ни өчен син брюнет, ә блондин түгел дип әрләмибез. Шуның кебек, улыгыз кызыгызны меланхолик яки флегматик булуы өчен ачылану әлбәттә инде урынсыз һәм файдасыз. Балагызның темпераментын, холык-фигылен беләсегез киләме? Рәхим итегез. Сангвиник. Кешеләр белән бик тиз уртак тел таба, көр күңелле. Бер эшчәнлек төреннән икенчесенә җиңел генә күчә ала, әмма бер төрле генә эш белән шөгыльләнергә яратмый. Хисләрен йөгәнли белә, яңа шартларга бик тиз җайлаша, аралашырга ярата. Ишара кул хәрәкәтләре белән каты, тиз, ачык сөйләшә. Ярсыткычлар тиз үзгәреп торса һәм яңалык, тәэсирләр күп булса, сангвиниктан эшлеклелек, җанлылык, дәртлелек бөркелә. Әгәр ярсыткычлар бер төрле һәм дәвамлы икән, бу тип кешеләрдә битарафлык, сүлпәнлек, эч пошы күзәтелә. Уңышлы уку өчен баланың ташып торган хисләрен, энергиясын йөгәнләү, тәртипкә салу мөһим. Бу очракта физик күнегүләр ярдәмгә килә. Малайларга спорт секциялары файдалы булыр. Бигрәк тә алар командалы уеннарга, футбол, хоккей уеннарына тартылалар. Кызлар күңеленә исә бию, гимнастика бик хош килә. Укытучыларга, әти-әниләргә шуны истә тотарга кирәк. Мондый балалар кайбер физиологик үзенчәлекләре аркасында әкрен, тыныч тавышны кабул итә алмыйлар. Аларга катгыйлык, таләпчәнлек ныграк тәэсир итә. Флегматик. Балагызның шундый әкрен, тыныч, салмак, басынкы булуы гаҗәпләндерә. Шул ук вакытта аның төпле фикере, үҗәтлеге сокландыра. Кагыйдә буларак, бүгенге эшне иртәгәгә калдырмый. Флегматик хисләрен тышка чыгармый. Чөнки ул салкын канлылыгы, тотыраклы кәйфе белән аерылып тора. Андыйларны чыгырыннан чыгару бик җиңел түгел. Бу сыйфатларның үз плюслары булса да, кайчак флегматикларның битарафлылыгы, әкренлеге, аз хәрәкәтчәнлеге эшне пошыра. Аларның тирә-юньдәгеләргә, хезмәткә, хәтта үз-үзләренә салкын карашы, ваемсызлыгы олы проблемага әйләнергә мөмкин. Шуны онытмаска кирәк. Мондый балалар бер шөгыльдән икенчесенә бик авыр күчәләр. Гадәтләрен үзгәртергә яратмыйлар. Әмма таш бакалык, басынкылык өчен әрләргә ашыкмагыз. Балага ничек, нинди тизлектә уңайлы, шулай эшләү мөмкинлеге тудырыгыз. Холерик. Җитез, чамадан тыш хәрәкәтчән, тик тормас хисле. Ул тиз ярсып китә, ашыгып сөйләшә, кискен кул хәрәкәтләре ясый. Хисләре көчле, кәйфе кинәт кенә үзгәреп куярга мөмкин. Холыксызлык, тутырыксызлыгы эшчәнлегендә дә чагыла. Холерик зур кызыксыну, дәрт-дарман белән эшкә тотына. Аның көчле омтылышы, җитезлеге кыенлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Әмма аның кинәт кенә энергиясе бетеп, балтасы суга төшәргә мөмкин. Холерикның кешеләр белән кискен, тупас, тотнаксыз сөйләшүе нәтиҗәдә тирә-юньдәгеләргә
кызып китеп, ашыгыч ялгыш бәяләр бирү коллективта каршылыклы хәлләр тудыра. Сабырсызлык, артык турысын бәреп әйтү, кискенлек дустана мөнәсәбәтләрне җимерә. Тәрбиячеләр хәтеренә салып куйсын иде. Холерик бала кычкырып, хисләнеп сөйләшә һәм кинәт кенә ярсып китә. Әмма ул зур үҗәтлек, тырышлык белән кыенлыкларны җиңәргә омтыла. Дәрес материалын бик тиз аңлап ала һәм хәтерендә саклый. Шулай да тәвәлсезлеге, игътибарсызлыгы эшнең нәтиҗәлелеген киметә. Меланхолик. Көчле ярсыткычлар да селкетми. Гадәттә ул пассив, әкрен. Әмма хисләре тирән, көчле. Тиз үпкәләүчән, борчуларны авыр кичерә. Гәрчә күңелсезлек кәефсезлеген тышкы кыяфәтенә чыгармаска тырыша. Меланхоликлар ялгызлык яраталар. Таныш түгел яңа кешеләр белән аралашудан качалар. Алар гадәти һәм тыныч халәттә үзләрен иркен хис итәләр, нәтиҗәле эшлиләр. Яңа, үзенчәлекле хәлдә исә үзләренә ышанмыйлар, кыенсыналар, читенсенәләр. Әти-әниләргә киңәшебез шул. Меланхолик балагызның һәр вакыт күңелен, кәефен күтәрергә тырышыгыз. Кисәтүләрне азрак ясагыз. Кимчелекләре, хаталары турында икәүдән икәү генә сөйләшү отышлы булыр. Шуны да истә тотарга кирәк. Кешеләрне 4 төр темпераментка шартлы рәвештә генә бүләләр. Катнаш холыклар да бар. Ягъни кешедә төрле тип билгеләре чагылырга мөмкин. Чиста темпераментлар гадәттә бик сирәк очрый. Күренгәнчә, һәрбер темпераментның уңай һәм тискәре яклары бар. Әйтик, холерикның ташып торган энергиясе уку процессында җиңеллек китерсә, тынгысызлыгы сыйныфташлары һәм укытучылары белән мөнәсәбәтне бозарга мөмкин. Сангвиникның зиһене, төпле акылы укуда бик кыйммәтле сыйфат. Әмма үз сүзле, үҗәт булмавы эшне ахырына кадәр җиткерергә комачаулаячак. Флегматикның әкренлеге исә максатчан, эшкә сәләтле булуы белән аклана. Меланхоликның йомшак күңеллелеге, сизгерлеге, хислелеге музыка, әдәбият өйрәнүдә булыша. Әмма темперамент юньсез тәрбия нәтиҗәсе, тора-бара хасил булган сыйфатлар җыелмасы түгел ул. Әйләнә-тирә мөхит тәэсирендә кеше үзгәрә дә ала. Әйтик, теләсә кайсы сангвиник үз-үзенә ышанмаучан йомыкайга әйләнергә дә мөмкин. Ялан аяк, зәңгәр күзле сабый, бу тормышта бик күпне аңламый. Ул дөньяда барысын белүче, әнисеннән кабат-кабат сорый. Нигә ни бу күкләр гел зәңгәр, нигә сары икән бу бәбкәләр? Ник кайнар кояш, нигә салкын ай, ник кычыткан авырттыра шулай? Әйт әле, әни, кая китәләр? Бик картайгач бабайлар, әбиләр. Әйт әле, әни, кая китәләр? Бик картайгач бабайлар, әбиләр. Нигә әни пешерә ул ялкын? Нигә җәйдә җылы, кышын салкын? Ник бу абый безнеңчә сөйләми? Нигә этләр урманда яшәми? Бу кибеттә нәрсәләр саталар? Ник төннәрен йокларга яталар? Каян кайта бу кошлар яз көне? Кем зәңгәргә буяган бу күлне? Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер кайчан картайма. Син кушмасаң мин чыкмам уйнарга, тик әнием бер
кайчан картайма. Нигә әни кошларга аталар? Нигә әни бу өйне ваталар? Нигә җирдә йоклаган бу абый? Хаман сырый сабый. Нәрсә яхшы була, нәрсә начар? Кай тарафка илтә, кайсы юллар? Һәр сорауга җаваплар бирергә тик әниләр барысын да белә. Әйт әле әни, нигә кешеләр кай чакларда бер ялгыз яшиләр? Әйт әле әни, нигә кешеләр кай чакларда бер ялгыз яшиләр? Ялан аяк зәңгәр күзле бала әзерләнә тормышка атларга. Тел очына сораулар өелгән, иң беренче җаваплар әнидән. Нигә төнләр биклиләр ишекне? Нигә әни еладың бер көнне? Кай җирләрдән алдыгыз сез мине? Безнең әти яратамы сине? Кай чакта мин караңгыдан куркам? Мин әнием сине бик яратам. Кай чакта мин караңгыдан куркам? Мин әнием сине бик яратам. Сабыйларга бишек җырын киләгәндә, сабырлыклар, тынычлыклар иңә җанга. Рәхмәт балам, әти, әни итү өчен ярый әле сез килгәнсез бу җиһанга. Сөйнгәнбез, балам йөреп китте диеп, көйнгәнбез, инде ширләп бетте диеп. Кар яңгырдан, җил давылдан саклап кына үстергәнбез бүгенгәчә наслап, сөеп. Яңа туган нарасыйгызны кулыгызда тотасыз. Күп тә үтмәс, ул тәпи китәр. Беренче сүзен әйтер, мәктәпкә төшәр, күз ачып йомганчы үсеп буй җитәр. Тик аның нинди кеше булачагын бүгеннән беләсегез килә. Борчылмагыз, буның өчен сезгә бары сабыйгызның туган көнен белергә кирәк. Мәсәлән, улыгыз яисә кызыгыз 2002 елның 27 августта, ягъни 8 айда дөньяга килде ди. Билгеле саннарны кушарга кирәк. 2 + 7 + 8 һәм дә 2-не дә кушабыз, 2 0-ны да тагын +2. Килеп чыга 21. 21 санын да айырып бер-берсенә кушабыз. 2 + 1 3 була. Нарасыйгызның язмыш саны 3. Бу сан аның хылкына зур йогынты ясый. 1 саны. Бу сан астында туган бала үз хылкын туган көннән күрсәтә башлаячак. 5 яшендә үк үзенең тынгысызлыгы белән чәчегезне артып бетерәчәк. Балагызның йөреп киткәнен, сөйләшә башлаганын да сизми калачаксыз. Ул йоклаганда гына бераз ял итеп алачаксыз. 1 санлы балалар әти-әни иркәләвенә, назына мохтаҗ түгел кебек тоела. Ләкин чынында исә аларны еш-еш мактарга, аркаларыннан сөяргә кирәк. Бәйсез хылыклы тиз кызучан. Ашыктан ашык иреген чикләгез. Балалар манежы вакытлы чагына сезгә ярдәм итәр. Алар кызыксынучан, һәр нәрсә игътибарларын җәлеп итә. Шуңа күрә бәләкәйдән бер өлкәдәге уңышларын, беренчелеккә омтылуын хуплагыз. Ул сезнең игътибарга мохтаҗ. Түземле булыгыз. 2 саны. Нарасыйгыз тумыштан сөйкемле булыр. Аралашучан, үзенә җәлеп итүчән булып үсәр. Бәйсезлеккә омтылуын шикләмәгез.
Ике саны астында туган балалар башкаларны үпкәләтүдән куркып, үз хисләрен яшерә белә. Нәтиҗәдә алар кыюсыз булачаклар. Тәвәккәллек җитмәячәк. Башкаларга ошар өчен күп көч сарыф итәләр. Хисле, оялшан сабыегыз чит-ят кеше күрү белән әнкәсенең артына качачак. Үсә төшә алар күп сөйләүчәнгә әверелә. Яшьтәшләре белән уйнарга яраталар. Тыныч, тыңлаучан балагызга үзегездә игътибарлырак булыгыз. Аңа карата мәхәббәтегезне бер вакытта да онытмаячак. Нурасыегызда үз-үзенә ышаныч тәрбияләргә тырышыгыз. Үз аллыгы аңа бәхет табарга ярдәм итәр. 3 саны. Сабыегыз тирәндәгеләр арасында йолдыз булып балкый. Нурасыегыз оялшанда булырга мөмкин. Игътибарыгызны арттырыгыз. Ул үзен тыңлаганны, аңагына карап торганны таләп итә. Малай кеше әнисенә, кыз кеше әтисенә тартылачак. 3 санлы баладан бик яхшы кеше чыгачак. Бигрәк тә гаиләдә бердән-бер бала буларак аңардан кояш нуры балкып торачак. Көйсезлек аңа хас түгел. Сөйләшә башлау белән ул тел бистәсе булачак. Үзенә игътибар арттыру өчен күпертеп тә җибәрәчәк. Мәктәптә тынгысыз балагыз укытучыларның иң яраткан укучысы рәтенә керер. Үз-үзендә бик нык яраткан бала буларак, аңа кисәтү ясаганда һәр сүзегезне үлчәп әйтегез. Вакытын һәм түземлелеген кызганмаган ата-ананың нарасыеннан тугры, аларны хөрмәт иткән, яраткан ул яисә кыз үсеп буй җитәчәк. 4 саны. Балагыз әкрен кебек тоелса, борчылмагыз. Ул һәр нәрсәне җиренә җиткереп уйларга һәм эшләргә тырыша. Беренче көннән үк нарасыегызга ышарга тиешсез. Дүртләр үзаллылар. Аның белән каршылыкка килергә теләмәсәгез, әйберләрен бер урыннан икенче урынга күчермәгез. Тирәндәгеләрне ул үзенә юмарт күңеле белән тарта. Хисле, көйсез түгел, әмма сезнең мәхәббәтегезгә, назыгызга бик мохтаҗ. Тынычлыгы белән эчке хис тойгыларын күрсәтмәячәк. Гадәттәгечә, 4 саны астында туган балалар данлы һәм имин тормыш төзер өчен озын юл сайлыйлар. Теләкләренә ирешкән очракта аларга зур уңыш һәм бәхет юлдаш булачак. 5 саны. Бу сан астында туган балага спорт залына йөрергә кирәк булачак. Фатирыгыздагы бар нәрсәнең астын өскә китерәчәк. Нәк бишлеләрнең әти-әниләре манеж, шкафларга бик электр розеткаларын каплау җиһазлары уйлап тапканнардыр. 5 саны 5 хис тойгы органында аңлатканын онытмагыз. Нарасыегыз һәр күргән әйберен тотып карарга, иснәргә, ашарга теләр. Уенчыклары тиз туйдыра, яңалары кирәк. Энекәш һәм сеңелкәшкә мохтаҗлар. Сабыегыз сезгә ягымлы түгел кебек тоелыр, әмма ул үзенчәлекле була, үзенчә ярата. 6 саны. Гаиләдә бердән-бер бала булса, ашыгыгыз. Аларга кемнедер кайгыртырга, кемгәдер өйрәтергә, кем беләндер уйнарга кирәк. Үзен зур гаиләдә генә бәхетле хис итәчәк. Ачык, ягымлы, шул ук вакытта көйсез. Башта үзе үпкәләтә, аннан үзе үк килешә. Алтылылар тормышта зур уңышка ирешәләр. Күпләре бәләкәйдән үк башкалар каршында үз өстендә җаваплылык тоя. Хислеләр, кайгыртучаннар кечкенә генә тәнкыйть кәефләрен кырачак. Үз-үзенә ышаныч хисен сакларга ярдәм итегез, наз белән җавап бирегез. Алтылылар күңел балалары. 7 саны. Нарасыегызны тәү тапкыр кулыгызга алу белән аның башка балаларга охшамаганын сизәрсез. Кагыйдә буенча, 7леләр бик күп тынычлар. Үзенә нәрсә кирәк һәм кирәкмәгәнен ачык белә. Кешер ашарга теләмәсә кыстамагыз,
барыбер үзенчә эшләячәк. Балагызга игътибар, сөю хисен кызганмасагыз, иң авыр җиделе дә ата-анасына бары наз белән генә җавап бирәчәк. Бәләкәйдән үк сезнең начар кәефегезне тоячак, ничек тә күңелегезне күтәрергә тырышачак. Физик яктан актив түгел, әмма үткер акыллы, төрле яклап камил. Үсә төшә үз эшенә бикләнүе ихтимал, хис тойгыларын яшерәчәк, иҗади эшкә тартыла. 8 саны. Гомумән алганда, 8ләрнең холкы начар түгел, әмма ата-анага нарасыйларын кулда тотарга кирәк. Яш сезнең белән сүзгә килүчән булуы ихтимал. Үзегезнең баш булуыгызны күрсәтегез, әмма саклык белән эш итегез. 8 саны көч һәм хакимлек билгесе. Сабый чагыннан ук начар белән яхшыны айырырга өйрәтегез. 8леләр үзаллылар, әмма көнләшү хисе дә уларга хас. Күңелегездә сөю хисе аңа да җитәчәген аңлатыгыз. Вакытыгызны балагыз белән дөрес үткәрегез. Тәрбия нәтиҗәләрегез сокландыргыч булыр. Һәм 9 саны. Нарасыйгыз сезнең укытучыгыз булыр. Үсә төшкәч, аңардан күп нәрсәгә өйрәнерсез. Бай фантазиялы, төрле яклап камил, үз-үзенә тартып торучан. Көйсезлеге артык камачаламас. Гаилә мәсьәләләрен чишүне үз өстенә алачак. Карарларын бик сирәк очракта гына үзгәртәләр. 9лы балалардан төрле һөнәр ияләре чыга. Тирәнгә кызыксыну уятыгыз. Һәр сүзенә игътибарлы булыгыз, ешрак аркасыннан сөяргә тырышыгыз. Өйләрегез бигрәк нурлы, түрегездә тал бишек. Ике бәби бергә кайтты, сөенмәсен соң нишек. Бер бишектә 2 йолдыз, берсе малай, берсе кыз. Тупылдашып үсегездә, шат бәхетле булыгыз. Әтисенең башы күктә, улын шөя түшәмгә. Әнисенә ярдәмче кыз, ничек тизрәк үсәргә. Бер бишектә 2 йолдыз, берсе малай, берсе кыз. Тупылдашып үсегездә, шат бәхетле булыгыз. Зурәнкәйнең эше артты, яшәреп китте сыман. Бәби күлмәкләре юа, йокларга ятмый һаман. Бер бишектә 2 йолдыз, берсе малай, берсе кыз. Тупылдашып үсегездә, шат бәхетле булыгыз. Бер бишектә 2 йолдыз, берсе малай, берсе кыз. Тупылдашып үсегездә, шат бәхетле булыгыз. Тупылдашып үсегездә, шат бәхетле булыгыз. Шат бәхетле булыгыз. Балалар безнең шатлыгымыз. Балалар безнең бәхетемез вә сәгъдәтемез. Балалар безнең гомер нигеземезне тазарталар. Балалар хезмәт өчен безнең көчебезне арттыралар дип яза Габдулла Тукай.
Бу сүзләр һәрбер атаның да, һәрбер ананың да йөрәгеннән ләззәтле генә изелеп чыккан сүзләрдер. Бөтенләй аптырадым инде. Ни эшләргә бу балалар белән? Һәр вакыт авырыйлар, сабакны начар укыйлар, усаллар, шаярганнар, бик шуклар, рәтсезләр. Менә бу җөмләләр ата-ананың йөрәкләрен кисеп чыккан сүзләрдер. Булар ата-ананың бер кисмәк бәхет балын бузган бер кашык тәгәттер. Балалар якты дөньяга килгәндә гадәттән бер бәхетлелек диңгезе булып киләләр. Ләкин әнә шул балаларны туган минутыннан алып, балигъ булганга кадәр ата-ана үзләренә бәхет вә башка инсаннарга да шатлык булырлык итеп тәрбия итүе бик читен. Ой-һай, бик читен. Ах, безнең татар халкында бер дә генә дә бала тәрбия итү нәрсә икәнен белмиләр. Сәүдәгәрнең угылы булса, минем угылым мулла булмас, тизрәк тире жарыга тотындырырга кирәк, кул арасына керсен ди. Сәүдәгәрнең кыз баласы булса, безнең кызымыз остабикә булмас, кул арасына керсен диләр. Мулла баласы булса, минем угылым әллә ниләр укып азмасын, оннан-моннан мантык күргәләсен дә үз урыныма мулла булыр ди. Әйтерсең лә бу дөньяга ирләр мулла булырга, кызлар остабикә булырга гына туганнар. Баланы, ир баланы әйбәт кенә тәрбия ителсә, ата-ана өчен гомернең куркынычлы һөҗүмнәре вакытында шул бала, шул ата-анасын сакларга күкрәп, нәгърә ырып чыккан бер арыслан буладыр. Кыз баланы бик матур гына тәрбия ителсә, бөтен дөнья байлыкларына сатылмаслык егетләрне, картларны, хәтта хатыннар вә карчыкларны үзенә таба тартып тора торган әллә нинди җазибәле бер фәрештә буладыр. Аның бер сүзен ишетер өчен, бер генә йөзен күрер өчен меңнәрчә җаннар атылып кына торадыр. Ул үзе шикелле тагы әллә ничә фәрештә кызлар вә әллә ничә арыслан йөрәкле, гайрәтле егетләр тәрбия итә аладыр. Яшел күзле кызым туса, яшел күлмәк тегәрмен. Кайырмын да, кайгырырмын, килешми дип ебәрмен. Дәртле хисле улым туса, эскрипкә алырмын, көй килми дип көйсәм дә, биермен, юанырмын. Йона көя тегелер дә, килешә дип киелер, көлә-көлә биелер дә, җылый-җылый сөелер. Үтелмәгән теләкләрне басар татлы күз яше, бөек яшәү көен табып, җырлар сөю чишмәсе. Яшел күзле кызым булгач, аерылмам яшьлектән, дәртле хисле улым булгач, кипмәс илһами чишмәм. Мин булырмын Әбелхаят чишмәсеннән су эчкән. Тудыгыз бу дөньяга җимеш хикәяләрем, тормышымны нурландырып бәгырь хикәяләрем. Көтеп алдым сезне үзем, сагынып көтеп, гомеремнең юлларына да ышаныч өмет. Кызым, матур булып үс, улым, батыр бул.
булсын күңелебез шиткә китсәләр. Кызым, матур булабыз, улым, батыр булабыз, тигез канатлы булыгыз, кайгы яннарынан үз. Үсегез бәхетле булып, җимеш хикәяләрем, изгелекләр генә эшләп, бәгырь хикәяләрем. Алдагы тормышыгызда булсын уңышлар, йөрәккә әрнемәсен бер үк сагыштан. Кызым, матур булабыз, улым, батыр булабыз, тигез канатлы булыгыз, кайгы яннарынан үз. Кызым, матур булабыз, улым, батыр булабыз, тигез канатлы булыгыз, сагыш яннарынан үз. Кайгы яннарынан үз. Бәби тавы йортыннан кайтканда ук ак төргәкләрнең кайсы ал тасма, кайсы зәңгәр тасма белән биленгән була. Кызым, кызым, кыз кеше кызыма килер 100 кеше дип киләп йоклатыр берсен әнкәсе. Икенчесенең бишеген үсеп буйга җиткәчтен мулла булып китәр бу дип тирбәтерләр. Әйе, кызлар белән малайлар тумыштан ук бер-берсеннән аерылып торалар. Үзләрен төрлечә тоталар һәм төрлечә үсәләр дә. Кайсы яклары белән үзгәсен алар. Яңа туган кыз бала әйләнә-тирәгә бик игътибарлы була. Ул аны җентекләп өйрәнергә керешә. Малайлар активлыкка омтыла. Тырыша-тырмаша аяклары белән тибенә башлый. 6 айга чаклы малайлар йоклый да йоклый. Аларның йокысы кызларныкына караганда озаграк дәвам итә. Аның каравы, кызлар үсә төшкәч йокыны ярата. Хатын-кыз мәсәлән, ирләргә караганда тәүлегенә һәр вакыт 1 сәгатькә күбрәк йоклый. Кызлар тизрәк үсә. Алар малайлардан иртәрәк йөри, иртәрәк сөйләшә башлый. Бәләгәй кызларда күрү һәм хәрәкәт координациясе яхшырак үсеш ала. Шунлыктан алар катлаулы эшләрне төгәлрәк үтәүчән була. Ә малайлар эшне иҗади башкарырга ярата. Ул кулына таныш булмаган яңа уенчык килеп эләксә, шундук аның ярдәмендә төрле уеннар уйлап таба. Кыз бала исә аны үзенә инде билгеле булган уеннарда файдалана. Малайлар арасында сулагайлар күбрәк. Әмма алар уң кул белән дә, сул кул белән дә әйбәт эшлиләр. Бу ирләр баш миенең төп ярым шары уң ярым шар булуы белән аңлатыла. Ул гәүдәнең сул ягы эшчәнлек өчен җавап бирә. Тормыштан читләшеп, йомылып үзенә бикләнгән балалар арасында ни гаҗәп малайлар кызларга караганда 4 мәртәбә күбрәк. Кызлар иртәрәк укый башлый. Кызлар күпкә тыңлаучан. Алар кагыйдә буларак башта уйлыйлар, аннары эшлиләр. Малайлар киресенчә, башта эшлиләр, аннары гына уйлыйлар. Кызлар бик тыйнак.
Берәр уңышсызлыкка очрадылар исә, моны үзләрендә сәләт булмау белән аңлаталар. Малайлар җитәрлек тырышлык салмауга кайтарып калдыралар. Кызлар биологик яктан малайлар белән чагыштырганда 3 елга иртәрәк җитлегә. Малайлар күбрәк тозлыны ярата, кызлар инде төрле тәм-тамны. Улым белән кызыма. Сез минем күңел көзгесе, мәхәббәт җимешләрем, шуңа Ходай камил иткән килбәтен килешләрем. Сез минем йөзем аклыгы карасы булмасында, каралыклар булай да күп, эшкеллек дөньясында. Сезгә таянасым килә иң ала терәк итеп, тоясым килә үземне сезгә гел кирәк итеп. Ике бертек алтыным дип горурланасым килә, дөньяда иң үрнәк әни булып каласым килә. Сезне уйлаганда гына уңайга бара эшем, нәкъ шулай була алсам иде үзем дә сезнең өчен. Anlaysın canı söyleyenden Balalarım oğlum kızım Durmuşumның мәгънәсе Yazmışığız yaptı bulsun Kile bəxtli ittəsi Balalarım oğlum kızım Durmuşumның мәгънәсе Yazmışığız yaptı bulsun Kile bəxtli ittəsi Sizge birdim yüreğimle İkigizge ortak bulup Yıra gitsem sağınıp Qaytam yaratam sizni ulub Yıra gitsem sağınıp Qaytam yaratam sizni ulub Balalarım oğlum kızım Durmuşumның мәгънәсе Yazmışığız yaptı bulsun Kile bəxtli ittəsi Balalarım oğlum kızım Durmuşumның мәгънәсе Yazmışığız yaptı bulsun Kile bəxtli ittəsi Dünyada bir nindi güç, әни тыйгылсын җиңәрлек Сезгә булган җан җылысы, кайнар кояшка тиңләрлек Сезгә булган җан җылысы, кайнар кояшка тиңләрлек Балаларым, улым, кызым, тормышымның мәгънәсе Язмышыгыз якты булсын, килә бәхетле иттәсе Балаларым, улым, кызым, тормышымның мәгънәсе Язмышыгыз якты булсын, килә бәхетле иттәсе Язмышыгыз якты булсын, килә бәхетле иттәсе Улы кыз турында мәкалләр. Бер яхшы кыз 7 улга тора. Бәхете булган кешенең улы ипле, кызы күрекле булар. Ир бала ата-анага таяу, кыз бала игә яккан буяу. Ир бала анасына, кыз бала атасына охшаса бәхетле була ди. Ир бала йөрәк гайрәте, кыз бала бил куәте. Ир баланың герой булуы, кыз баланың сылу булуы. Кыз бала үпкәләсә, калымы күп булар. Ир бала үпкәләсә, бәхете юк булар. Кыз кымаш сырый, ул менәргә тай сырый. Кызлы кеше, назлы кеше, уллы кеше, юллы кеше. Кызны өйрәтү изге эш, улны өйрәтү иң зур эш.
Кыз тапканга ай туган, ул тапканга күн туган. Кыз тудырдым, иргә китте, ул тудырдым, кырга китте. Кызыңның ишек тоткасы, малайыңның ишек төбе. Кызың өендә кияү хуҗа, оннан кусалар китәсең. Малайың өендә ишек төбендә генә булса да урын бар дигәне. Оғлың Румга, кызың Кырымга китсен. Элекке заманда Рум Византия белән Болгар, Кыпчак дәүләтләре чиктәш һәм үзара мөнәсәбәтләрдә булганга әйтелгән. Ягъни, угыл ерак сәфәрләргә китсен, халыкара мөнәсәбәттә булсын. Кызны да ерактан кияү сорап алырлык данлы итеп үстер дигәне. Уллы кеше Уртабай, кызлы кеше Кызылбай. Уллы утынга ялчымас, кызлы суга ялчымас. Улсыз тормыш уңайсыз, кызсыз тормыш кызыксыз. Ул туса илгә ту бәйләр, кыз туса өйгә ефәк бәйләр. Ту байрак. Ул шын мәгънәсендә ул булып туса илгә байракчы, кыз туса кияүгә чыгып бер өйне икенче өй белән бәйләгәнлектән ефәк бәйләүче була. Улы барның урыны бар, кызы барның кадере бар. Улы барның уты бар, кызы барның назы бар. Улың җитсә, кызы яхшы белән авылдаш бул, кызың җитсә, улы яхшы белән авылдаш бул. Угыл кызны кемгә катыштыру турында? Киресенчә әйтеп, кызың үссә, улы яхшы белән авылдаш бул һәм башка дип тә башлыйлар. Улың туса, күрер күзең яктысы, кызың туса, ак өеңнең чырагы. Улың улдай, кызың кыздай булгач беләрсең. Улы юкның урыны юк, кызы юкның кадере юк. Уңган келин ул табар, бәхетлесе кыз табар. Әйе, мәхәббәт булган гаиләдә генә, ялганга кул сузучы, әдәпле, инсафлы, әнием, әтием дип үзгәләнеп торган балалар үсә. Шундый гаиләдә генә тынычлык, бер-береңә хөрмәт, бер-береңне аңлау хөкем сөрә. Ата-анасын яраткан бала туган илендә ярата. Бу ярату мәңгелек, ул үзгәрмәй, югалмый, күңелне кайтармый, җан белән бергә керә. Гаиләне бер мәхәббәт кенә тотмый, бәлки бер-береңә тугрылык, ихтирам, иң мөһиме тәрбиялелек тота бит ул. Каядыр сикерү өчен нәрсәгәдер ныгытып басып этәргә, талпынырга кирәк. Балаларга канат бирүче җир туган нигез, әти-әнинең тырышлыгы. Балалар тәрбияләп үстерү үзеңнең бәхетле картлыгыңа ышанычлы нигез салу дигән сүз. Шул ук вакытта ишле гаиләдә балалар арасында үзара туганнарча аралашу, ярдәмләшү тойгылары да тәрбияләнә. Нәкъ менә шундый балалар катлаулы тормыш юлында бер-берсенә терәк таяныч булалар да инде. Бәхеткә, шатлыкка күмелеп, кадергә, хөрмәткә төренеп, балаларыбызның, кызларыбыз, улларыбызның игелекләрен күреп яшәргә язсын әле барыбызга да. Bir yağımda ulım, bir yağımda kızım, birisidir batırım, birisidir yıldızım. Şul ikev kakına, tüzerimin barsına, yaşırem jillerden, kanatım astına. Balalar selip, durmuş
китә дип, үзелем ялганым, алдан китә дип, үксетмә, шетмә, яралыкка кимсетмә, Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Тормышуги ана, жәлләми аямый, сыныйда сындыра, яшіңә қарамый, сайлама юларның батлаңлы авырын, ұнытма әнейің, әтиең барлығын. Балалар үсә дип, тұрмышқа китә дип, үзілем ялганым, алдан китә дип, үксетмә, шетмә, яралыкка кимсетмә, Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Yanımda şağığız, hasretsiz şağığız, balaca gilinde nazlanıp kalığız. Tuğan yurt uyada, yokular tatlıda, küter biz gidersiz, sağanıp kaytırğız. Balalar üsә дип, тұрмышқа китә дип, үзелем ялганым, алдан китә дип, үксетмә, шетмә, яралыкка кимсетмә, Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Балалар үсә дип, тұрмышқа китә дип, үзелем ялганым, алдан китә дип, үксетмә, шетмә, яралыкка кимсетмә, Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Балалар үсә дип, тұрмышқа китә дип, үзелем ялганым, алдан китә дип, үксетмә, шетмә, яралыкка кимсетмә, Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Құдайға ялбарам, бәхетле бул балам. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез улы барның урыны бар, кызы барның кадере бар исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда материаллар Татар халык мәкалләре китабыннан, Сөембикә журналларыннан, Юлдаш гәзитләреннән алынды. Һәм Фирдәүсә Кәримова, Нурия Измайлова, Шәмсия Җиһангирова шигырьләре кулланылды.
Ә инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Әйт әни», Руслан Кәримов башкаруындагы «Ике бәби» исемле җыр, Гүзәл Диникеева башкаруындагы «Бәхетем җимешләре», Лияна Ямалтдинова башкаруындагы «Балаларым» һәм дә Ришат Галиханов башкаруындагы «Бәхетле бул балам» исемле җырлар бизәде.